Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын яздыру мизгилләре бу. Кунакта яшь җырчы Арслана. Күп кенә кешеләр без сезне майданда күрдек, концертыгыз, тапшыруыгыз бик ошады дип һәр вакыт әйтәләр. Тыңлаучыларыбыз арта, концертларыбыз булып тора. Хәтта танылмаган йолдызларны да күтәрәсез, аларга ярдәм көчләрен бирәсез дип мактап язалар безнең Instagram битләрендә. Дистәләгән сәхифә 4 яңа тапшыру, концерт һәм тамашалар, канал артистлар тормышын без белмәгән яктан ача. Шундый кызык тарих һәм инде шундый нәтиҗә чыга, һәр кешенең дә язмышы ул аерым бер китап икән. Тәүлегенә 24 атнасына 168 сәгать экранда татар мәдәнияте. Бездә яңа исемнәр белән бергә иң танылган йолдызлар да, ретро җырлар белән янәшә 21 гасыр хитлар да бар. Әлеге контентны профессионаллардан торган бик көчле креатив команда башкара. Күчмә телевизион станция, 4 камера, ут һәм яхшы кәеф. Мәйдан тапшырулары шулай яздырыла. Бүген кабель телевидениесе буенча аны Россиянең 63 төбәгендә 418 торак пунктта 362 шәһәрдә карыйлар. Милләттәшләребез каналны беренче чиратта туган телдә сөйләмиштер өчен кабыза. Клиплар, җырлар, карарга яратам. Үзем татарча җырлыйм. Мәйданның кабель челтәрләрендә генә 3 миллион 300 мең абоненты бар. Һәр гаиләдә уртача 3 кеше булуын, интернет мөмкинлекләрен дә исәпкә алсаң, аудитория 10 миллионнан артып китә. Мәйдан каналы татар телен үстерүгә зур өлеш кертә дип саныйм, чөнки безнең подписчикларыбыз да татарлар, төрле төбәктә яшәүче татарлар, алар үзара бары тик татар телендә генә аралаша. Бүген Мәйдан Таттелеком пакетындагы каналлар арасында беренче унлыкка керә. Максат Спутникка ияршин тәлинкәгә чыгу. Безнең төп максатыбыз һәм хыялыбыз бөтен дөньяга сибелеп яшәгән татар халкына танылу, триколорга кушылып, татар тамашачысын сыйфатлы музыка белән сөендерү. Димәк, татар аудиториясын арттыру мөмкинлеге бу. Бүген туган телдәге контентка ихтыяҗ аеруча зур. Айгөл Бәдретдинова, Илгиз Шакуров, Алмазия Динов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.